Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі хәерле кич, исәнмесез атна информацион программасын башлыйбыз. Безнең бүгенге чыгарылышта. Йөрәкләргә мәңгегә уелган Афган, хәтердән җуелмаган сугыш хатирәләре һәр ел кабат яңара. Төрле уку йортларында белем алучыларның һәм студент еллары артта калучыларның уртак бәйрәме студентлар көне җитте. Иң көчле чаңгычыларны җыйган Тимерман байлар сабасында. Сабабызда иҗтимагый киңлекләрне үстерү программасы нигезендә тагын бер зур проект тормышка ашырылу алдында тора. Сүз халык телендә Афганчылар паркы дип йөртелгән урында яңа парк булдыру турында бара. Шул уңайдан балалар иҗат үзәгендә байлар сабасының Закир Юсупов урамы буйлап урнашкан паркны төзекләндерү концепциясе буенча җәмәгать тыңлаулар үтте. Байлар сабасының нәкъ үзәгендәге парк бик күпләрнең яраткан яшьлек хатирәләрен саклаган урын булды. Узган гасырның 80-90 елларында биредә бию кичәләре үтте, яшьләр шунда җыелышты. Район комсомоллары Афган сугышында һәлак булган райондашларыбызга монумент һәйкәлене дә нәкъ менә шул паркка салдылар. Бүгенге көндә аның язмышы хәл ителә. Парк тамырдан үзгәртеләчәк. Анда агачлар утыртылачак, уен майданчыклары, ял итү урыннары булачак. Шушы көннәрдә балалар иҗат үзәгенең зур залында әлеге паркны төзекләндерү концепциясе буенча җәмәгать тыңлаулары үтте. Сабабызга битараф булмаганнар җыелган иде бирегә. Иң элек алар архитектор-дизайнер Ирина Чайникова чыгышын тыңладылар. Паркка исем эзләделәр. Фикер алышуда бик күпләрнең әйтер сүзе булды. Афганчылар паркы, хәтер, яшьлек, ял паркы дип тә исем куштылар алар. Ә менә бүген без телевизор караучыларга мөрәҗәгать итәбез. Сез киләчәктә Сабаның бу паркын нинди исем белән атар идегез? Саба дулкыннары телерадио компаниясына 24311 телефонына шалтыратып, үзегезнең фикерләрегезне әйтә аласыз. Көтәбез, дуслар. Бәлки нәкъ менә паркка сез әйткән исем кушылыр. 30 елдан артык вакыт узса да, Афган сугышы, анда башын салган батыр егетләребез бүгенгедәй хәтердә саклана. Бу дәһшәтле җирдә райондашларыбыз Чулпыш авылыннан Илфат Зиннатуллин, Тенекидән Илгизар Харисов һәм Язлы Арташ авылы егете Фердинанд Шайдуллин мәңгелеккә башын салды. Узган атнада завод Нырты урта мәктәбендә интернационалист сугышчы Фердинанд Шайдуллинны искә алдылар. Сезгә сагынычлы кайнар сәламнар белән хат яза. Улыгыз Фердинанд. Сәлам, әтигә сагынычлы кайнар сәламнарымны җибәрәм. Абыйга, апа белән җизнигә, Кыды бабай белән Кыдыгый әбигә, Рушаниягә дә солдат сәламнары җибәрәм. Шулай күршеләргә һәм мине сораганнарга. Язлы Арташ авылыннан солдат хезмәтен үтәргә дип чыгып киткән Фердинанд Шайдуллин Афган җирендә һәлак булган. Бу хәбәр килеп җитү белән күрше-тирә авылларга минуты секунды белән таралып, халыкны хәсрәткә сала. Ата-анасын, туганнарын күтәрә алмаслык кайгы баса. Кара көзнең бу көне һаман да истә. Димәрхүбнең апасы Дулкыния апа. Бер туганнан ул хәзер үзе генә калган. Армия сафарына барып, хәзер узау дип җибәргән идек. Ничесең, язмыштан узмыш юк. Әле дә хәтердә ул көннәр. Күрше абый килеп әйтте миңа аны. Мин дә инде шул тизне киендем дә чыгып киттем. Әйтәм дөрес түгелдер. Алдагы көнне генә мәйтәм хаты килде. Төштем, кибет янында чыкты, әти басып тора. 7 ноябрьдә якташыбызга 19 яшь тула, 9 ноябрьдә Кабул янындагы күпердә булган көчле бәрелештән соң ул мәңгелеккә күзләрен йома. Исән булса, бергә хезмәт иткән егетләре сыман аңа да 50 яшь тулган булыр иде. Бүген алар биредә сугышчан дустының туган ягына, аның истәлеген яңартырга кайткан. Ләкин гомер яшьлекнең иң матур вакытында зилгән. Улыгаю, кайдадыр хезмәт кую, гаилә кору хыялларына Афган сугышы нукта куя. Ул фотода мәңге яшь булып калган. Аның турындагы истәлекләрне белем алган мәктәбендәге музей саклый. Армия сафларына олыныр еллары җиткәндә, ул әле шушы икшермә совхозында практик үткән була. Бик тырыш, максатчан егет булып истә кала. 1987 елның көзендә Фердинанд армия сафларына чакырыла. Армия сафларына чакырылгач, әти-әниләренә җылы хатлар яза. Ул башта Хабаровск өлкәсендә хезмәт итә. Минем барсы да яхшы ди, минем өчен борчылмагыз ди, ләкин үзенең кайдадыр күчереләчәге турында әйтә. Фердинандны һәм аның хезмәттәшләрен Афганистанга күчерәләр, ләкин әти-әниләре бу хакта берни дә белми.
Шундый хатлар килеп тора. Хатларында бик җылы мөнәсәбәттә ул авылдашларын, авылда булган, өйдә булган бөтен нәрсәләрне сагына, сораша. Әти-әниләрендә бернинди шиктә булдырмый. Татарстан Республикасының граница хәрби хәрәкәтләр һәм запастагы чик сакчылары берләшмәсе рәисе Дамир Бектимиров белән алар бергә хезмәт иткән. Бер палаткада яшәгән. Яшьлек дусты бүген дә югалту ачысын татып, ул көнне хәтерләп яши. 26 августта без Термизга килеп төштек самолет белән. Аннары Душанбедән 2 вертолетлар белән Термизга алып киттеләр. Безнең анда учениелар булды. 12 сентябрьдә без Афганга кирдек. Фердинанд белән без бер палаткага электек. Тагын нәрсә әйтим. Фердинанд акыллы, настоящий солдат, тырыш җегет иде, мәрхүм. 7 ноябрьдә минем туган көне, 8-дә аныкы бар. Без бергә җал иттек. Аширетный җаллар бирәләр туган көннәрдә, шунда минем дөресен кәндән ничек дип әйтим. Ул халык булган көнне менә палаткадан җигеп чыккан вакытта бик хәтергә сеңеп калган. Кунаклар батыр солдатның музейдагы шәхси әйберләрен, киемен, мактау грамоталарын, язган хатларын, фотоларны, орден медальләрен игътибар белән карады. Алар арасында иң зурысы Кызыл Йолдыз ордены. Теләче районының Шәткә авылыннан килгән хезмәттәше Фәнис Гыймадиев аны шаян, максатка омтылучан егет иде дип искә ала. Киткәннән бергә булдык. Киткәннән гел бергә Ушипкага бардык. Ушипкалардан заставага җибәрделәр безне. Заставадан Афганистанга җибәрделәр. Афганистаннан яңатадан кайттык шул заставага үзебезнең. Менә гел бергә түшәкләребездә бергә инде безнең Ушипкада бер янәшә караватта яттык. Кайда булдыгыз Ушипкада? Ушипкада Князь Волконкада булдык, Хабаровский крайда. Нинди егет булып истә калды ул? Ул бик сабыр, тыныч егет иде ул. Нәрсә әйтсәң дә уен көлке белән Bizə Şaydullah deyib ki, bir-birimizə aytıb, ol mənə aytədir indi, feydi gana deyib, şaytıb, gülüşüb, deyib, mənə gül birgə yeridir egin. Eybət malayı, bik eybət, mənə yuvaltqaş bik seytim buldu indi. Мәктәп укучылары бой эштәлектәге чыгышы белән хәрби ветераннарны солдат булган вакытларына алып кайтты. Моны күзәткән тамаша залындагыларга күз яшьләрен тыю мөмкин түгел. Чарада Соба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар урынбасары Айрат Садыков урындагы җитәкчеләр дә сүз алып сөйләде. 3 егет Соба районыннан афганчылар үлгән. Булай алар 5 кеше Афганистанга киткән Соба районыннан Теләче районы белән бергә булган Соба районы. 5 кеше, как говорится, 5-се дә алар вафат булганда Соба военкоматы Соба районы булган. Без аларның 5-сен дә онытмыйбыз, 5-сен дә истә алып, район центрда районный паркта 5-се торалар. Афган җирендәге сугыш хәрәкәтләрендә безнең республикадан 9 меңнән артык солдат һәм офицер катнаша. Шуларның 257-се туган ягына тимер табутларда кайтты. 15 февральдә солдатларның Афган җиреннән чыгарылуына 31 ел тула. Мәгънәсез һәм беркемгә дә кирәк булмаган сугыш вафат булганнарның әти-әнисе, туганнарының күз яшьләрендә саклана. 25 гыйнвар Россиядә студентлар көне буларак билгеләп үтелә. Бу көн төрле уку йортларында белем алучыларның һәм студент еллары артта калучыларның да уртак бәйрәме. Районыбызның Олы Шыңар урта мәктәбен тамамлаган студентлар туган авыллары белән элемтәне бер вакытта да өзмиләр. Атна сайын сагынып кайталар, концерт, спектакльләр әзерлиләр. Тулырак Гөлшат Галиякбарова сюжетында. Олы Шыңар авыл җирлеге буенча хәзерге вакытта 60-тан артык студент исәпләнә. Кеше гомерендә кызыклы, күңелле, бер кайчанда онытылмаслык вакыйгалар күп була. Иң истә калганнар исә студент еллары белән бәйледер. Яшь, шибәр, уңган булган, бер урында тик тора белмәгән, юк-бардан кызык ясый белә торган, иртән беренче дәресләргә йоклап калган вакытлары да булган кешеләр инде алар студентлар. Шыңар авылы егетләре Камил Сафин, Илгизәр Нәбиуллин Казан федераль университетында белем алалар. Булачак инженерлар. Югары курсларда укысалар да, авыл белән элемтәләрен өзмиләр. Студент тормышында һәрвакытта күңелле инде ул. Үзенә күрә шундый бер кызыклы моментлары күп инде аның. Беренче курста әлбәттә инде авылдан киткән балалар була торып, һәрвакытта күңел авылга тарта инде. Аннан соң Алыгая бара торгач, авылдан бөтенләй китәсе килми инде менә 4нче курста. Безнең каникуллар дип әйтсәк дә була шундый.
Казанга китәс килмәйді, ул да рәхәт. Беренче көннәрдә дөрестән дә бик авыр булды инде ул. Бик сразу ияләнеп китеп булмады. Аннары ахырга таба Аллага шөкер ияләштек. Атна саен авылга кайтып йөрибез. Авыл студентларының бер-берсе белән очрашу урыны ул клуб. Бер-берсе белән хәл-әхвәлләрен белешәләр, җырлыйлар, бийләр, концерт, спектакльләргә әзерләнәләр. Әле күптән түгел генә Раилә Мөгинованың «Кайнар токмачлы аш» спектаклен бик яратып сәхнәләштергәннәр. Студент тормышы сурәтләнгән пьеса булгач, уйнавы бигрәк тә күңелле булды ди студентлар үзләре. Атна ахырында кайтып шул шимбә көнне, ял көннәрендә җыела идек. Шунда бергә җыелып, сөйләшеп, шулай кабатлап өйрәндек инде. Студент булуга таба беренче адым ул һөнәр сайлау. Арча педагогия көллиятенең музыка факультетында белем алучы Фаяз Садыков булачак һөнәрен бик яратып сайлаган һәм бар күңелен биреп, зур максатлар куеп укыйда. Дөрестән дә һәр нәрсәнең үз җае да бар, үзенең авырлыклары да бар. Анда керү минем өчен имтиханнарны үтеп керү бик авырга туры килмәде, чөнки кичкенә яшьтән сәхнәдә җырлап, биеп, шушы дөньяда кайнап үскәч, миңа анда кергәндә бик авыр булмады дип әйтәсем килә. Безне анда имтихан алганда җыр буенча да, инструментта уйнау буенча да безне сынап карадылар һәм шул сынауларны бик җиңеллек белән үтеп, мин Арча педагогия көллиятенең музыка бүлегенә барып эләктем инде шулай. Без үзебезне шыпшын студентлар итеп хис итәбез, чөнки үзем менә Тулай торакта яшим. Тулай торакның тормышы инде үзенә күрә икенче төрле, анда барыбер менә безнең театраль күренештә күренгән шикелле. Студентлар да заман белән бергә атлыйлар. Бүгенге элемтә чаралары аларга һәрвакыт ярдәмгә килә. Ял көне киткән вакытта бик авырдан аерылышабыз инде. Атна буе көтеп торган яллар. Шуңа күрә атна саен бергә күрешәбез, җыелабыз монда клубта, дискотекалар оештырабыз, үзара менә репетициялар уздырабыз. Башка авылларга да менә барып театрлар куеп йөрибез, шулай үзебезнең вакытны гел файда белән уздырырга тырышабыз. Шулай ук студентлар белән бик күп эшләр башкарабыз гел, менә җәй көне каникуллар саен безнең инде хәзер быел Алла бирсә юбилей концерты була, менә 15 ел була безнең. Студентлар белән без ел саен җыелышып концерт куябыз. Менә инде аны куя башлаганга да 15 ел. Менә Аллага шөкер, һәр елны бөтен студентлар үзебез теләп, җыелып, шулай репетициялар уздырабыз, төрле концерт номерлары әзерләйбез һәм шулай үзебезнең авылда концерт куябыз. Бик күп кеше килә ел саен, сорыйлар, көтеп торалар ул концертны. Җәй көне ул безнең август аенда була инде елдагыча, һәм башка авылларга дагы шушы концерт белән чыгабыз. Бүтәннәргә дә шушы концертны күрсәтәләр, районга да чакырган вакытлар бик күп. Шулай бергә матур иттереп яшибез. Туган якны ярату, читтә булсаң сагыну хисләре кеше күңелендә гел яши торгандыр ул. Шыңар мәдәният йорты хезмәткәрләре дә авылдаш студентларын гел барлап, хәлләрен белешеп торалар. Алар белән төрле чаралар үткәрәләр. Без инде студентлар белән чынлап та менә шул интернет аша, WhatsApp аша бик еш аралашабыз. Үзебезгә бер группа төзедек. Шыңар студентлары дигән. Шул группада инде менә шулай язышып сөйләшәбез. Аларны чакырасы булса чакырабыз. Бәйрәмнәр үткәрергә кирәк булганда, аннары инде төрле сораулар булганда шул группа чакырабыз. Булай гомумән инде студентларны сәхнәгә, мәдәният тормышына тарту, әгәр дә аның алда җирлеге булса, бик авыр түгел дип әйтер идем. Балаларны мәктәп яшеннән үк менә шушы сәхнәгә, мәдәният тормышына ияләндерсәң инде, алар бу тормышны яратып өлгерсәләр, аларны сәхнәгә тарту җиңелрәк. Студентлар белән концертларны үзләре дә итеп киттеләр инде. Ел саен шулай авыл кешеләре дә көтеп алалар. Үзебез дә көтеп торабыз инде без ул вакытларны. Бик күңелле вакытлар. Җәй көне әле без урамнарга чыгып, елга буйларына барып, видео сюжетлар төшерәбез иң беренче шушы концертка карата. Аннары инде концертка әзерләнәбез, көн саен репетициялар үткәрәбез. Студентлар бу вакытта шаулап гөрләп көн саен мәдәният йортына киләләр. Шунда ук бию кичәләре дә уздырабыз, кабатлыйбыз, өйрәнәбез. Ул безгә бик зур бәйрәм. Аннары инде китәбез авылларга, шушы концертыбызны күрсәтергә күрше авылларга да барып киләбез.
Спектакльгә килгәндә инде безнең инде күптәннән шушы мәдәният йортында эшли торган режиссерыбыз бар, Гөлсем Рабадзинова. Ул инде балаларны кече яшьтән мәктәптән үк үзенә җәлеп итеп спектакльләргә җәлеп итә. Аннары инде шушы балаларны инде ул үсә төшкәч тә үзенә күрә группа җыеп, айрым студентлардан, яшьләрдән инде группа җыеп, аларга спектакльләр өйрәтә. Шыңар мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Гөлсем Рабгатдинова авылдагы һәр кечкенә баланы булачак сәхнә йолдызы итеп күрә. Алар белән кечкенәдән үк эшли башлый. Авылдан чыгып киткән студентларны да бөртекләп барлап тора. Алар сәхнәдә уйнаганда үзен дә студент елларына әйләнеп кайткандай хис итә. Яшьләр һаман шул ук инде алар, нәкъ безнең шикелле, нәкъ менә минем үземнең балачагым шикелле алар миңа. Һаман шулай самими, елмаеп торалар, нәрсә әйтсәң дә эшләргә торалар. Безнең яшьләр шул хәтле әйбәт. Мин үзебезнең яшьләрне кайда гына барсам да мактыйм. Безнең авылның укучылары шуның хәтле, беренчедән алар шуның хәтле шибәр, шундый матур, шундый уңган, шундый булган, һәм бар нәрсәне дә булдырабыз дип торалар. Минем үземнең дә балачагымда, яшьлегемдә нәкъ алар шикелле үтте. Ола бугада укыган вакытларым искә төшерсәм дәген, менә хәзерге студентлар ничек бездә нәкъ шундый идек инде. Кайткач тагын клубка чыгырдырык, органчы, толганчы бидри дискотекаларда име. Шокырган җиргә барып шигырьләребезне сөйләп, шулай җырлап, биеп, уйнап кайтадырык. Хәзерге яшьләрдә нәкъ шул. Безнең бит инде бик актив студентларыбыз. Әле мин бит аларны котламадым да, бүген бит 25 бит гыйнварның студентлар көне. Мин аларның барысын да котлыйм, мин аларның барысын да яратам. Безнең студент кызларыбыз да, студент егетләребез дә бик күп. Мин әйтәрем, менә хәзерге вакытта Сафин Рифат безнең армиядә хезмәт итеп ята. Үзе җырлый, үзе бии, үзе театрларда уйный, үзе фольклор коллективта йөрде, менә укып бетергәнче, әйме. Аннан соң Мөхәммәтова Айсылуна әйтер идем мин. Бәләкәй вакытта, безнең иске мәктәп вакыты, мин мәктәпкә кирдем, минем каршыма бер бала йөгереп килә. Күбәләк шикелле генә инде. Мәктәп бу беренче класс баласы инде дим. Бу бала миңа әйтә, "Кызым апа, минем ди театрда уйныйсым килә" ди. Минем күрсәң инде, мин булай да яратам балаларны, күтәреп алдым да әйләндерәм. Моторым чакырым, мин сине яме дим. Менә шул булды инде безнең Мөхәммәтова Айсылу. Аның әнисе мәктәптә укыта инде, татар телен укыта, Резидә бик әйбәт укытучы. Менә шул бала Birinci klassdan 11-ci sınıfqa xətli səhnədən düşmədi indi. Aның jırlav deysinmi, şiir silərgə deysinmi, şun xətli ustayımı, anlar mənə bu spektakllərdə bik motor oynayır. Biz onlar bilən şolluğa xətli barıb jetdik spektakl bilən. Кеше гомерендә кызыклы, бер кайчанда онытылмаслык вакыйгалар бик күп. Әйнистә калганнары студент тормышы белән бәйле була. Шуңар авылы студентлары күңелендәге яшьлекнең якты истәлекләре еллар үткәч тә үзләренең җитәлекләрен җуймас, ә йөрәк түрендә һәр чак туган як яшәр. 21 гыйнвар көнне Әлүки балалар бакчасының мәктәпкә әзерлек төркеме малайлары һәм кызлары Гафел гаилә бакчачылык үзәгендә һәм Яшын оешмасында булдылар. Чара бала һөнәр проекты кысаларында оештырылган иде. Гафел бакчачылык үзәгенә килеп керү белән борынны тәмле агач исе кытыклый. Эчке интерьерның күп өлеше агач материалдан эшләнгән. Шулай ук агачтан кырып ясалган бүләкләр дә күзгә ташлана. Сабыйларны бакчачылык үзәге җитәкчесе үзе каршылады. Без инде бала һөнәр белән bir yıldan артык эшлибез. Әлбәттә безнең өчен бик кызыклы тема. Башта авыр булса да, хәзер ияләндек диергә була. Икешәр группа килә көненә. Минемчә бу инде алга таба балаларга бик зур этәргеч дип уйлыйм. Инде безнең өчен инде ул шул балалар арасында инде безгә киләчәктә эшчеләр булсалар да, икенче якта инде безнең Үскәләр бит инде, үскәчне сату алучы да була. Бакчачылык үзәгендә балалар үсентеләрне үстерү, тәрбияләү, интернет аша сату белән таныштылар. Чит илләрдә яшәп, телефон яки планшет аша биредә агач үсентесе үстерү турында белеп шаккаттылар. Бүгенге көндә бик тә кирәк булган ландшафт һәм интерьер дизайнеры һөнәрләре турында мәгълүмат алдылар. Безгә бик кызык, без аны бик кызыксынып эшлибез. Әлбәттә инде хәзер көннән-көн без яңартмакчы булабыз. Аерым бер бүлмә төзеп бетәбез хәзер. Балалар утырып, анда инде ниндир кулышлар эшләргә. Җәйкән инде безнең Гөлдәгән арт якта, теге үзебезнең бу бакча үзәгендә арт якта безнең бар бала һөнәр дигән урын, алар анда
мында күрше балалары, үземнең балалар, анда чәчәкләр утыртып, алар анда полный үзләренең бер эшмәкәрлек эшен алып баралар. Безнең өчен бик ошый, аны алга таба зурайтырга, тагында яхшыланырга гына кирәк дип уйлыйм. Балалар яшен оешмасында да бик көтелгән кунаклар булдылар. Мондагы автобус машиналарны күрү бигрәк тә малайлар өчен кызыклы иде. Нәниләр тормышта бик кирәкле булган машина йөртүче һөнәре белән якыннанрак танышты. Үзебезнең оешма исеменнән аларны һәрвакыт тагын көтеп калабыз. Бөтен үзебезгә нәрсә белгәнебезне балаларга аңлатырга тырышабыз. Үзебезнең оешмага килгән бөтен эшебезне, нинди кешеләр бездә эшләгәнне без һәрвакыт тагын балалар белән тыгыз элемтәдә. Бүгенге көндә менә без көз буе, менә кыш буе уже ничә группаны кабул иттек. Бүгенге көндә дәгән бөтен балалар күңелле уйнап, бик күп информация алып китәләр безнең оешмадан. Балалар әңгәмәдә бикләп катнашты, ролле уеннар аша шоферларның рейска чыгып китү процессын үзләрендә тойды. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы кагыйдәләрен саклап, стенд уенында төрле машиналарны да иярләделәр алар. Бу бала һөнәр проектын бик файдалы дип уйлыйм. Чөнки балаларга бу бик эш күптән кирәк. Алар көндәлек эшчәнлектә дәгән, шушында өйрәнеп кайтканнарын файдаланып төрле уеннар уйныйлар, әти-әниләренә сөйлиләр, кызыксынып төрле эшчәнлекләрдә кулланалар. Бу проектны оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бала чакта алган белем ташка язган сүз белән бер дигән акыл иясе. Нәни дусларыбызга алынган күнекмәләр һичшиксез файдага булыр дип ышанып калабыз. Хәзер спорт яңалыклары хакында 18 гыйнвар көнне Саба районы Тимерман сериясының төнге чаңгы ярышларын кабул итте. 3нче ел рәттән үткәрелүче әлеге дәрәҗәле ярыш чаңгы спортын үз итүче спортчыларыбыз өчен зур җиңүләр алып килде. Тимерман төнге чаңгы ярышында быел 450-дән артык спортчы катнашты. Алдагы 2 елда спортчыларны бик салкын, җилле һава торышында түземлеккә сынаса, быел аңа һич кенә дә зарланырлык булмады. Иң элек балалар стартка тезелде һәм 31 бала финишка уңышлы гына килеп җитте. Һәрберсенә истәлек медальләре һәм бүләкләр бирелде. Финишка беренчеләрдән булып килүче балалар арасында байлар сабасыннан Раяз Захидуллин да бар иде. Миңа бик ошады чаңгыда йөрергә, соперниклар әйбәт булды. Балалар белән бергә әти-әниләрнең дә чаңгы ярышында катнашуларын күрү сөенечле иде. Иң мөһиме, алар сәламәт яшәү рәвешен алга куялар. Балалар стартыннан соң 2 километрлы дистанцияга старт бирелде. Чаңгы спортын сөючеләр әлеге араны бик тиз арада узды. Байлар сабасының сәләтле балалар мәктәбе укучысы Салават Хәсәншин Тимерман чаңгы ярышларында ел сайын катнаша. Моңа кадәр 5-15 километр араларга да узышып караган. Быел ул 2 километр араны икенче булып узды. Соперниклар хайран көчле иде. Чөнки зур-зур возрастлардан да кешеләр бар. 2 километр дистанциясы үзе түзерлек дистанция. Чөнки аны хәтле узын дип тә генә әйтә булмый, уртача ярыш дистанциясы. Шәмәрдәннән килгән ветеран спортчы Илдар Ситиковның да күңеле шат иде. Призлы урын ала алмаса да, травмадан соң 2 километрлы дистанцияны үтүдә аның өчен зур җиңү иде. Бу минем монда беренче килү, йөгерүдә катнашкан бар иде. Мин 2 ел ярышларда чыгыш ясалмадым. Аякны авыртыру сәбәпле. Менә быел Аллага шөкер формага кирип киләм. 2 километрга чаптым. Киләсе елга Алла берсә 5 километрга да булыр. Тимерман сериясеннән булган төнге чаңгы ярышларының географиясы шактый киң. Татарстан район шәһәрләреннән генә түгел, чит төбәкләрдән дә килүчеләр күп иде. Алар Сабинка елгасы яр буеның матурлыгына, ярышларның оештырылу дәрәҗәсенә, трассаның уңайлыгына югары бәя бирделәр. Вообще пожалела, что не зарегистрировалась на 5, но 2 километра были просто прекрасны. Нет, все прекрасно. Погода хорошо, что тепло, немножко скользковато, но что ж делать, такая у нас зима. Тимерман спорт ярышлары сериясе директоры Вадим Янгиров сүзен трассаны урнак хәлгә китергәннәр өчен район хакимиятенә, яшьләр эшләре һәм спорт бүлегенә зур рәхмәт белдерүдән башлады. Спортчыларны бүләкләү тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов катнашты. Хөрмәтле безнең кунаклар, спортсменнар, дорогие и уважаемые наши гости, спортсмены, мы рады вас видеть в нашем Сабинском районе. Для нас вдвойне приятно и почетно проводить такие этапы серии Тимерман по лыжным гонкам у нас в Богатых Сабах. Это очень важно для нас. Я думаю,
в будущем наше сотрудничество с командой Тиммерман у нас продолжится. Мы очень надеемся на это. Но самое главное у нас в спорте это массовость. Это привлечение наших граждан, наших детей в массовый спорт, занятия физической культурой и спортом. Вот такого рода мероприятия, спортивные соревнования, они служат этому. У нас, конечно, сегодня трасса очень сложная, мокрая, поэтому всем я желаю удачно добраться до старта, но сильнейшим желаю побед. 5 километрлы дистанцияда шаңғышылар арасында кескен күрәш барды. Һәм спортчыларның күбесе үзләренең алдагы еллардагы нәтиҗәләрен дә яхшырта алдылар. Мәсәлән, хатын-кызлар арасында беренче урынны алган Яршаллы шәһәре спортчысы Оксана Теплых узган ел 2нче урында булган. Ир-егетләр арасында Шәмәрдан спортчысы Улугбек Ваисов узган елгы нәтиҗәсен яхшыртып, быел беренче булды. Без шаңгычылар өчен бөтенсе дә яраткан дистанция инде. 50 километрында, 30 километрында, 5 километрында шагыз инде дистанциялар куя. Үзебезгә кайсы бу специаль шул ярышларның шул дистанцияларын әзерләнәбез дә. Шул ярышларда катнашабыз инде. Республика урынында беренче турда шабып килдек. Аннан соң үзебездә Измә авыл җирлегендә үтте соңгы ярыш менә. Алда көнне Атнада. Менә анда катнаштык. Кеше сынаштык шаңгычылар белән үзебезнең районның кеше шаңгычылары белән. Менә бу җирдә инде бөтен Татарстаннан җыелган шаңгычылар белән кеше сынаштык. Әлеге дистанцияда Саба спортчылары Рәниф Хафизов һәм Алия Мөбәрәкованың икенче булуларында әйтеп үтәргә кирәк. 15 километрлы дистанцияда иң көчлеләр, иң түземнәр генә көч сынашты. Призлы урыннар өчен көрәш аеруча кискен барды. Һәм монда да Саба спортчыларына тиңнәр булмады. Беренче урында Алмаз Таипов булса, финишка икенче булып Нияз Таипов килде. Тимерман төнге шаңгы ярышы спортчыларны алга табада яңа җиңүләргә рухландырып торсын иде. Спорт яңалыкларына күзәтү ясауны дәвам итәбез. Ишраттагы сюжет Килдебәк авылы спорт үзәгеннән әзерләнде. 21 гыйнвар көнне Саба муниципаль районының мини-футбол буенча чемпионатын ябу тантанасы булып узды. Килдебәк авылы спорт комплексында муниципаль хезмәткәрләрнең мини-футбол буенча киеренке матчы уза. Беренче лиганы бүләкләү нәтиҗәләре: иң яхшы бомбардир Хафизов Сәйдәш, иң яхшы капкачы Гомәров Рәмзил, иң яхшы уенчы Халиев Айнур. Командаларны бүләкләү: 3нче урын Саба Агро, 2нче урын Килдебәк, 1нче урын Лесхоз. Югары лиганы бүләкләү нәтиҗәләре: иң яхшы бомбардир Хаҗиев Илмир, иң яхшы капкачы Кашапов Рифнур, иң яхшы уенчы Хасанов Илнар. Командаларны бүләкләү: актив катнашкан өчен Саба яшьләре командасы бүләкләнде. 3нче урын район электр станциясе, 2нче урын Саба Арена, 1нче урын Саба Газ. Спортчыларыбызга алдагы уеннарда да яңа җиңүләр, чемпион статусы телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән тамам. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелгән ысылтама аша кирип, кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең белән бергә калыгыз.